Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Эльвира Камалетдинова. Шәһәребезнең балалар поликлиникасында ачылган офтальмология кабинеты шушы көннәрдә тагын заманча яңа җиһазлар белән тулыланды. Бу турыда тулырак алдагы материалда. Әлеге кабинетка моңа кадәр дә күз күремен тикшерү буенча җиһазлар кайткан иде. Бу яңа технология яңа алымнар белән эшләр өчен бик мөһим. Чөнки бүгенге техника, телефон, компьютер заманында күзләр бик тиз утыра, күрү сәләте бозыла. Яшьтән даими тикшереп, тиешле таләпләрне үтәп, күзләрне саклаганда гына сәламәт буласың ди табиб-офтальмолог Ирек Газизуллин. Это все проблема цивилизации, то есть развитие технологий. Они в школе нагрузки, там же компьютеры сейчас, интерактивные доски. Потом они идут на дополнительные занятия какие-то, и везде почти что компьютеры, электронные средства. Дома телевизор, компьютер, гаджеты, телефоны. Дети практически целый день загружены зрительной нагрузкой. Света солнечного практически не видят. А ребенок должен каждый день не менее 2 часов быть на свежем воздухе при дневном свете. И вот это отсутствие этого, оно приходит вот таким нарушением зрения. Вот сейчас мы смотрим детей 6-леток, медосмотр, у них практически 1-2% нарушения. Идут в школу, со 2 класса начинается ухудшение зрения, и где-то 5-6 класс уже 30-40% нарушений зрения идет. Это серьезная проблема. Но есть врожденные патологии, поэтому вот давно уже назрела необходимость открытия кабинета для лечения таких детей. Якты дөньяны үз күзләрең белән күрүнең ни кадәр мөһим булуы турында без гадәттә уйланмыйбыз. Күпләр аны күзләренең сәламәтлеген югалтып начар күрә башлагач кына аңлый. Шуңа да күзләрне бигрәк тә балаларныкын даими карап, тикшереп туру кирәк. Вот, и сейчас вот мы осенью, благодаря очередной поддержке, мы имеем возможность помогать нашим детям с миопией, с различными заболеваниями глаза. Имеем возможность оказать помощь в их лечении благодаря полученной аппаратуре, современной, новейшей аппаратуре. Балалар сәламәтлеге безнең өчен аеруча мөһим. Шуңа күрә нефтчеләребез, депутатларыбыз ярдәме белән без моны һәрвакыт игътибар үзәгендә тотачакбыз дип белдерде кабинет эше белән танышырга килгән район башлыгы. Шушы көннәрдә генә авыл җирлекләре башлыклары катнашында үзебез яши торган җирлек биләмәләрдә хәвефсезлекне саклау максатыннан киңәшмә узды. Киңәшмәне район советының аппарат җитәкчесе Айдар Халиуллин һәм район эчке эшләр бүлегенең оператив эшләр буенча полиция җитәкчесе урынбасары Марат Хөснетдинов алып бардылар. Киңәшмәдә экстремизмга каршы уяу булырга чакырып, авылга килгән яңа кешеләр турында тулы белешмә бирергә, килеп туган каршылыкларга уяу булырга һәм вакытында мәгълүматны тиешле органнарга җиткерергә кушып, авыл берәмлекләре башлыкларына күрсәтмә бирелде. Хәвефсезлек, тынычлык үзебезнең кулда. Шуңа күрә шикле кешеләр шикле мәгълүматлар булса, аны тиз арада безгә хәбәр итегез дип сорады полиция хезмәткәре. Дәвам итәбез. Яңа ел алдыннан христиан динендәге райондашларыбыз өр-яңа гыйбадәтханәле булачаклар. Моның шулай икәнен район башлыгы Марсель Шайдуллин белдерде. Шәһәребезнең нефтчеләр урамында төзелә башлаган чиркәүгә нигез ташы салынуга инде шактый вакыт узды. Шушы декабрь аенда аны төгәлләп кулланылышка тапшырырга кирәк. Шәһәрдәшләребезгә приход кешеләренә бу яңа ел бүләге булсын дип белдерде район башлыгы гыйбадәтханәне карагач. Төзелешкә килгәндә кызу тем белән бара ул куполда алтын кургаш белән эшләнеп, әзерләп куелган озакламый күтәртелеп, тәре беркетеләчәк. Чаң кыңгыраулары да инде әзер, төзүчеләр дә алны-ялны белми эшлиләр. Бинага җылылык кертү, эчке эшләрне башкару һәм башка барлык хәл итәсе мәсьәләләрне тәңгәл рәвештә алып бару безнең төп бурыч дип белдерделәр киңәшмәдә катнашучылар. Шушы көннәрдә генә шәһәребезнең Ишкәев исемендәге ял паркының стадионында боз катырылып, шугалак ясалды. Урамда ачык һавада тимер аякта шуу өчен моннан да кулайрак урын табылмас.
Көзге сыман ялтырап торган боз өслеген инде балалар да үз итеп яратып өлгерде. Әбит гап-гади шугала кебек тоелса да, аның да үз хәтере бар. Ишетеп белгәнчә, ул гап-гади шугалакта шуып, азнакайдан спорт осталары да чыккан. Күпләр инде аның кем булуын хәтерләми дә икән. Ачык мәгълүматны безгә үзе дә күп еллар дәвамында Маяк газетасы аша спорт дөньясы хәбәрләре белән таныштырып барган журналист Нәсимә ханым Камалиева бирде. 1968 елда ул үзе вожатый булып торганда, аның отрядындагы кыз спортчы Роза Раузетдинова икән ул. Тренер Чиков белән шөгыльләнгән Роза 1973 елда Чиләбе шәһәрендә узган РСФСР чемпионатында спорт остасы нормативын үти. Ә инде 1979 елда СССР-ныкын. 1974 елда Тимераякта узышу спорты буенча СССР җыелма командасына кандидат булып теркәлеп, 1 елдан соң 5 ел дәвамында җыелма команданың төп составында тора. Ярышларда беренче урынны алып, күп кенә җиңүләргә дә ирешә. Менә кечкенә генә эшчеләр бистәсенең гап-гади шугалагында шөгыльләнгән кыз әнә шулай спорт дөньясында танылу ала. Бу бүгенге балалар һәм яшьләр өчен дә үрнәк мисал. Шушы көннәрдә генә ачылган шугалакка килсәк, биредә Тимераякта шуарга теләүчеләр өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Моны район башлыгы Марсель Шайдуллин да билгеләп узды. Быел инде без аны иртәрәк ясадык. Күреп торасыз, хәзер инде балалар килә башлады. Һәм инде монда бик зур ват безнең горка әзерли, елка булачак. Һәм инде бу азнакайлар өчен шундый матур яңа ел вакытында, һәм инде яңа ел каникуллары вакытында, шулай ук ял көннәрендә иң яраткан урыннары булачак. Монда инде прокат та эшли, шулай ук буфетлары да булачак. Прокатта шушы конькилар да булачак. Менә карап чыктык, монда инде менә рәхәтләнеп шуарга була, йөрергә була конькида. Һәм инде мәктәптән соң, обедтан соң балалар рәхәтләнеп ял итсеннәр. Свежий воздухта, шундай һавада. Шулай шәһәребезне 1 декабрьгә хәтле без инде тырышабыз шушы бүтән булган яңалыкларны, гирляндаларны, шушы снеговикларны, мафларны, чыршыларны бизәргә, һәм инде халыкның кәефен күтәрергә кирәк, үзебезнең кәефне күтәрергә кирәк. Яңа елга шундай яхшы әзерлек бара. Кышкы һава, яхшы кәеф, физкультура һәм спорт сәламәтлек чыганагының нигезе булуы бәхәссез. Бу мөмкинлектән барыбыз да файдаланып калырга тырышыйк. Шушының белән сезнең игътибарга әзерләнгән мәгълүматларыбыз тәмам. Сау булыгыз. Аппак карлар алып килсен сезгә бары сәламәтлек, шатлыклар, бүген юлланган ихлас теләкләр бары чынга ашсыннар. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң беренче тәбрикләү хаты үзенең матур бәйрәмен, юбилейын билгеләп үтүче Илдос абый Әгъләметдинов юлланыр. Үзең уңган, үзең кешелекле, шуңа күрә арта хөрмәтең. Сиңа карап төшендек без кадерлебез, яшәү сирен, гомер кыйммәтен. Әнә шушындый иң изге теләкләрне кушып, иң якын, кадерле кешебезгә бүген котлау сүзләрен юлыйбыз. Әгъләметдинов Илдус Гыйльфан улы 1950 елның 26 ноябрендә Тымытык авылында гаиләдә беренче бала булып дөньяга килгән. Әйе, еллар үткән, айлар үткән, күпме сулар аккан, һәм менә бүген безнең кадерле кешебез үзенең 70 яшьлек юбилейын каршы ала. Күркәм бәйрәме уңаеннан, йөрәк түреннән чыккан ихлас тәбрикләү сүзләре, котлаулар, изге, матур хисләр барысы да сиңа булсын, сиңа яңгырасын. Син чын ир кеше, дөньяларны күреп, аны астын өскә китереп, илләр гизгәнсең. Ничә еллар инде Себерләрдә эшләп, кырыс табигатькә түзгәнсең. Тормыш авырлыкларында кайнап, барыбызга да олы йөрәк белән ярдәм итәсең.
Хәзерге көннәрдә инде син бакча карап матур-матур чәчәкләр үстерәсең, оныкларыңны үстерешергә дә ярдәм итәсең. Килгән көннәреңдә без сиңа бәхетле матур тормыш, шатлык, куанычлы озын гомер һәм әлбәттә, бу тормышта иң мөһиме булган ныклы сәламәтлек телибез. Котлы булсын туган көнең, шатлык чәчсен һәрчак йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми бәхет белән үтсен синең гомер юлларың. Сиңа булган шиксез хөрмәтләребез урын алсын йөрәк түреңдә, шатлык, куанычлар, сәламәтлек юлдаш булсын гомергә. Күңел түрендә булган изге матур хисләр белән тормыш иптәше Роза, кызларың Гүзәл, Эльза, оныкларың Азалия, Данил, кияүләрең Радик, Сережа, Ранель, Диана диелде әлеге матур тәбрикләү хатында. Һәм шулай ук юлланган теләкләр барысы да чын күңелдән булсын иде, олар бары тик чынга ашсын иде. Кызлар, кияүләр, оныклар сезне һәр вакыт шатландырып кына торсыннар иде. Тормыш иптәшегез Роза апа белән бәхетле матур тормышта гомер кичерегез, хөрмәтле Илдус абый. Һәм инде матур җыр да сезнең хөрмәткә яңгырасын кабул итеп алыгыз. Бүген әйдә дип арытсын, шатлык сөенешләрең артсын, бәхет килеп ишеген каксын. Туган көнеңдә бәйрәм итте йөрәк минем дә, сиңа гына дигән чәчәкләрне үстердем мин йөрәк түрендә. Туган көнеңдә син дөньяда яшәгәнгә җаным, яратканым булган өчен җаным, минем өчен туган көнеңдә. Яратканым булган өчен җаным, минем өчен туган көнеңдә. Алдагы тәбрикләүебез Шалпы авылында яшәүче Эльмира апа Мөхәммәдиевага юлланыр. Син җирдәге кояш безнең өчен, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле якын кешебез. Бу тормышта без якыннарын сөендереп, янәшәдәгеләренә һәрчак ярдәм итеп, күңел назын һәм яратуын якыннарына мулдан өләшүче кадерле һәм сөекле кешебез Шалпы авылында гомер итүче Мөхәммәдиева Эльмира Фәхим кызының 20 ноябрьдә туган көне.
45 яшьлек юбилейе. Кар буранлы кышлар дөньялыкны аклыкка төргәндә, сафлык бүләк иткәндә, шушы дөньяга килгән газиз һәм бердән-беребез. Син һәр кемне яшьтән үк үзеңнең уңганлыгың, тырышлыгың белән таң калдыргансыңдыр мөгаен. Өлкәннәргә карата хөрмәтең, кешеләргә карата мәхәббәтең, һәр кемгә ярдәмчеллегең, киң күңеллелегең, олы йөрәкле булуың да соклануга лаек бит. Барыбыз өчен дә син якты кояш, ныклы таяныч. Төпле киңәшләрең, безгә биргән тәрбияң бүгенге тормышыбыз өчен дә рәхмәт сиңа. Кадерле кешебез, кызым, тормыш иптәшем, әниебез. Туган көнең, матур бәйрәмең котлы булсын синең. Сиңа якыннарың янәшәсендә шатлык белән тулып торган аяз көннәр, иртәләр һәм ныклы сәламәтлек телибез. Алдагы көннәрең дә бары тик шатлыкта гына үтсен. Сөенечләрең дә шиксез булсын. Һәр туар көнгә куанып, бар канатта, балаларыңның куанычларын гына күреп яшә. Алдагы гомереңдә дә ачык йөзле, шат күңелле, бүгенгедәй яшь һәм матур булып кал. Алга таба да безне үзеңнең барлыгың белән куандырып, шатлык, сөенечтә генә яшә. Сәгать телләре санап, сиңа ничә яшь тулганын искәртсә дә, күңелеңдәге яшьлек дәрте һәр вакыт балкып торсын. Әнә шул дәрт әле бик күп елларга дәвам итсен. Якын кешеләреңнең назлы карашларын тоеп, бәхеткә төрелеп, сөенеп яшә. Фәрештәләр һәр чак юлдаш булсын, бәхет булсын, һәр чак яныңда. Үтәр юлың сикәлтәсез булсын, изге дуга йөртсен юлыңда. Бәхет чишмәләреңдә тулы баксын, аның суы һич тә китмәсен. Бүгенге булган бәхетеңә алда бары яңалары гына өстәлсен. Иң изге теләкләр белән әниең Саҗидә, тормыш иптәшең Айрат, улларың Азамат, Азат һәм барлык туганнарың диелде әлеге матур котлау хатында. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын, якын кешеләр һәр вакыт шушындый матур җылы сүзләрен әйтеп, яратып кына яшәтсеннәр сезне дигән теләктә калып, хөрмәтле Эльмира апа. Бәйрәмегез котлы булсын дип сезгә иң изге теләкләрне юллыйбыз. Кайда, син кайда, кояштамы әллә син айда? Юксынамын эзлим, таба алмыйм, кайтара алмыйм сине бүген мин. Сагынам сине, сагынам көндә мин, нигә шулай бик тиз үттең син? Шул чакларның кадерен белегез, гел яшьлектә калсын күңелегез. Сагынам сине, сагынам көндә мин, нигә шулай бик тиз үттең син? Шул чакларның кадерен белегез, гел яшьлектә калсын күңелегез. Бик тиз үтте минем яшьлегем, сизми калдым аның үткәнен. Матур чак, кайгысыз балачак, гомер буе истә калачак. Сагынам сине, сагынам көндә мин, нигә шулай бик тиз үттең син? Шул чакларның кадерен белегез, гел яшьлектә калсын күңелегез. Сагынам сине, сагынам көндә мин, нигә шулай бик тиз үттең син? Шул чакларның кадерен белегез, гел яшьлектә калсын күңелегез. Хәтеремдә урман буйлары, шилтәп аккан чишмә сулары. Эшләп үстек, уйнадык, көлдек, шул
Кышлар гына бүләк итәдер ул бу дөньяга синдәй затларны тәбрикләүләргә кушып кабул итүче күңелдәге барлык назларны дип иң изге теләкләрне Рафаил абый Әминовка юллыйбыз. Җиһанның кышкы йокыга әзерләнгән мәлендә 20 ноябрьдә безнең гаиләдә зур бәйрәм. Мәлбагыш авылында туып, бүгенге көндә Әлкәй авылында яшәүче кадерле тормыш иптәшем Әминов Рафаил Рәүф улының 65 яшьлек юбилее. Әлкәй мәктәбендә 8 класс белем алганнан соң, буыннары да ныгып җитмәгән үсмер егет үзенең якты хыялларын тормышка ашырырга дип Бөгелмә каласына юл тоткан. Борынгы шәһәрдә ГПТУда укып тракторчы белгечлеген алган ул. Яшьлек хыяллары белән очып канатланып йөргәндә ул мине очратты. Спай буйлы, шем кара кашлы, кара күзле, тыйнак тапкыр, җитез, акыллы, уңган булган шибәр егеткә мине үзенә карату бер дә авыр булмады. Безнең мәхәббәтебез туй көненә кадәр барып җиткәнен сизми дә калганбыз. 1977 елның март аенда без гөрләтеп туй ясадык. Һәм шул көннән гаилә сукмагыннан бергә атлап киттек. Аллага шөкер, бүген дә бер-беребезгә ихтирам хөрмәтне югалтмыйча, яшьлек хисләренә кир кундырмыйча, бер-беребез өчен таяныч булып, тормышның ачысын, төшесен бергә татып, сынауларда сынмыйча, авырлыкларга бирешмичә, шатлыкларга сөенеп, бер гаилә булып яшәп ятабыз. Гаиләдә Рафаил тугрылыклы ир дә, кайгыртучан әти дә, уңган хуҗа да, кадерле бабай да. Ул һәр вакыт тыйнак, акыллы, ярдәмчел, юмар, киң күңелле, туган җанлы, җыр телле булды. Аның һәр сүзе уйланылган. Ул нинди генә эшкә алынса да күңел биреп, җиренә җиткереп башкара. Рафаил лаеклы ялга чыкканчы озак еллар Җәлил бистәсенең СМУ оешмасында слесарь-монтажчы булып эшләде. Эшендә алыштыргысыз эшче булды. Аның тырыш хезмәте бик күп мактау кәгазьләре белән дә бәяләнде. Дөнья булгач була төрле хәлләрдә. Тормыш арбасының шома гына барган җирдән каршылыкларга очрап, туктап калган чаклары да булгандыр. Ничек кенә булмасын, без ул арбаны бердәй булып, бер генә якка тарттык. Чыннан да, ир баш, хатын муен дип юкка гына әйтмәгәннәр шул. Безнең гаиләдә исә башта, муенда, үз урынында. Тормыш юлымны шундый асыл ир белән бәйләгәнемә бер генә дә үкенгәнем булмады. Мәхәббәт җимешләребез 2 бала тәрбияләп үстердек. Бүгенге көндә алар безнең олы куанычыбыз, ныклы терәгебез. Әти тәрбиясе булганга да алар бар яктан да камил, акыллы, игелекле, хезмәт сөючән булып үстеләр. Мәктәптә уку алдынгылары булдылар, икесе дә югары белем алдылар. Икесенә дә гөрләтеп туйлар ясадык. Янәшәмдә Рафаилем булмаса, мин андый туйларны үткәрә алыр идем микән? Юктыр. Хәзер Светлана белән Рәмисебезнең үз гаиләсе, үз тормышлары, кияүбез Алмас белән киленебез Лилия, Балдай, татлы сөеп туймаслык оныкларыбыз Аяз, Лилия, Данис, Каюм да үзләренең уңышлары белән сөендереп кенә торалар. Безнең йорт җирләребез дә чиста төзек, күп итеп кош-корт, мал-туар асрыйбыз. Җәй буе бакчада эшлибез, анда миләр генә үстермибез. Рафаил кайчан карама ихатада үзенә эш табып кына тора. Әле генә кош-кортлар янында кайнаса, икенче караганда бакчада казына, я булмаса кулына чүкеш балта тотып нәрсәдер төзәтә. Ихатада барлык эшләрне дә үз куллары белән матурлап, яңартып кына тора. Аның кулыннан килмәгән эш юк. Мин җитеш алмаганда хатын-кыз эше дип тә тормый. Телләрне йотарлык итеп ашарга да пешереп куя әле ул. Янәшәмдә Рафаилем булганда гына өйдә җанга аеруча бер тынычлык табам мин. Безнең өйдән бер кайчан да туган тумача, күрше-күлән өзелми, һәркем бездә кадерле кунак. Яраткан кадерле тормыш иптәшем Рафаилем, сине чын күңелдән олы юбилеең белән котлыйм. Сиңа сәламәтлекнең ныгын, бәхет шатлыкларның бетми торганын, гомернең озынын телим. Ирле гомер, иркә гомер дип белми әйтмәгәннәр. Бу сүзләр миңа бик тә туры килә. Киләчәктә дә шулай. Иркә хатын булып, балалар онык-оныкчыклар игелеген генә күреп,
Бір-бірімізге тірек болып, керек болып, исәнлікте, саулықта, тазалықта, бойлықта, моллықта яшәсәк иде, жаным. Матурым, синең туган көнең бүген, сәламәтлек телим үзеңә. Синең кебек олы йөрәкле ир очрыйдыр йөзгә бер генә. Яхшы атада син, яхшы ирдә, мин бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә туган көнең белән котларга. Синнән күчкән яктылыктан нур сибелә тирә-юньгә. Кайгы хәсрәт күрми генә яшик шулай бергә-бергә. Ак бәхетләр сиңа юлдаш булсын, үткән чакта гомер юлларын онытма син. Авыр минутларда сине аңлар кеше мин барын. Мин телимен сиңа сәламәтлек, озын гомер телим әлбәттә. Алда гомер торсын гел шатлыктан, яшәргә тик яссын рәхәттә. Яшьлек инде безнең артта калды. Тик күңелләр һаман яшь әле. Бер-беребезгә һәрчак кирәк булып, терәк булып кына яшә әле. Тик Ходаем гына ташламасын, якты булсын әле киләчәк. Шын йөрәктән чыккан теләкләрем һич кичекми кабул булачак. Иң изге теләкләр белән сине яратып тормыш иптәшең Асияң, минем бу теләкләргә балалар, кода-кодагыйлар, барлык туган тумачалар һәм күршеләр дә кушыла диелде. Әлеге ихлас тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Рафаэль абый, алга таба да бүгенгедәй бәхетле тулы түгәрәк тормышыгыз сөенечләр генә китерсен. Мәхәббәтле матур тормышта алга таба да Асия апа белән бергәлектә, бердәмлектә мәхәббәтегезне саклап, балалар, оныклар куанычында сөенеп кенә яшәгез. Күзләре җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр Айдан микән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Йыракларда синнән яшәсәм дә, йөрәгемдә һәр көн син минем. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз сәнием. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз сәнием. Мәрхәмәтле газиз сәнием.
Алдағы тәбрикләүбез Тәнзилә апа Шәйхетдиновага юлланыр. Туган көнең котлы булсын, кояш сиңа елмайсын, тирә-юньгә яуган аппак карлар сиңа бәхет юрасын. 19 ноябрьдә үзенең 60 яшьлек юбилейын билгеләп үтүче Тәнзилә апа Шәйхетдиновага иң изге матур котлау сүзләре яңгырар. Табигатьнең актуй күлмәге кигән купшы кыздай аппакка төренеп, кышка борылган мәлендә әти-әнине сөендереп, гаиләдә 3нче бала булып, күркәм сабыр холыклы, кешелекле һәм кешелекле бер кашык су белән йотардай шибәр, ык буенда үскән таллардай зифа буйлы апам мин тудым дип, дөньяга беренче авазларын сала. Бу вакыйгага инде 60 ел үткән булса да, ык талларыннан күчкән сылулыгы аны ташламады. Ул хәзердә шулай зифа буйлы, өлгер һәм тырыш, һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер булган, күркәм холыклы, аз сүзле, олы хөрмәткә лаек кеше ул минем апам. Эшләгәнгә эш язган диләр. Шул заманның барлык эш мәшәкатьләрен үз җилкәсендә татырга туры килә кыз балага. Балада караталар, бакча утау, туган авылы кырларында шөгендер утау, ындыр табагында ашлык чистарту кебек эшләр белән ул якыннан таныш. Кайда гына эшләсә дә ул һәр вакыт алдынгылар рәтендә. Әти-әнигә олы ярдәмче, туганнарына зур таяныч, киңәшче, акыллы һәм тугрылыклы хатын булды. Туганнарыңа кирәк, балаларыңа терәк булып, шушындый матур дөньяның рәхәтен күреп, балаларыңның кадер-хөрмәтендә яшә әле апам. Агач яфраклары белән кеше кылган гамәлләре белән матур диләр бит. Апам тормышның ачысын, төшесен үз җилкәсендә татып, тормыш авырлыкларын кешегә сиздермичә үтәргә тырышты. Олысына, кешесенә дә һәр вакыт игелекле һәм ярдәмчел булды. Апам, чын күңелдән сине тагын бер тапкыр туган көнең белән тәбрик итәм. Бу көн шулай күңелледер син туганга, бу дөнья шулай яктыдыр син булганга, бөтен җиһан шатлангандыр син туганда, тирә-якта һәр чак бәйрәм син булганда. Бүгенгедәй сөйкемле бул, бүгенгедәй бәхетле бул. Җәй гөлләре үскәндә дә, яз яфраклар ярганда да, көз җилләре искәндә дә, җиргә карлар яуганда да бәхетле бул. Сине туган көнең белән котлап, сиңа иң изге матур теләкләребезне юлыйбыз. Бәхет, сәламәтлек, шатлыкта исән-имин яшәүеңне генә теләп, барлык туганнарың, балаларың, кода-кодагыйларың исеменнән сеңлең гаиләсе диелде әлеге ихлас тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Тәнзилә апа, юбилейгыз котлы булсын. Туганнар белән һәр вакыт бүгенгедәй бердәм булып, бер-берегезнең кадерен белеп, сөенеп кенә яшәүләр язсын. Юбилейгыз белән. Төрле булсак та без, бер тамырның үч гөле. Апам диеп берәү дәшсә, икенчесе сеңелем. Мәхәббәтнең бизәгедер, җиргә туган кыз бала. Апалы кеше, бай кеше, сеңел бүләк Худайдан. Без өч бер текеш бер туган, апа сеңел булып туган. Миндә син бар, синдә мин бар, аерылмасын бер үк юллар. Без өч бер текеш бер туган, апа сеңел булып туган. Миндә син бар, синдә мин бар, аерылмасын бер үк юллар. Апа дигән изге исем, изге җанлы сеңелем. Хәл сорашсам рәхәт була, назга тула күңелем. Төрле булсак та без, уртак туганлык хисе. Бер шатлыкны эшкә бүлсәң, сөенеч арта төсле. Без өч бер текеш бер туган, апа сеңел булып туган.
Миндә син бар, синдә мин бар, аерылмасын бер үк юллар. Без эш бирдек, эш бер туган, апа сеңел булып туган. Миндә син бар, синдә мин бар, аерылмасын бер үк юллар. Сизем барлык уйларыңны, син минекен тоясың. Син бит миңа терәк булып, кирәк булып туганысың. Уртак серләр, уйлар уртак, күңелләрдә, йөрәктә. Синеке юк, минеке юк, эшебез бер теләктә. Без эш бирдек, эш бер туган, апа сеңел булып туган. Миндә син бар, синдә мин бар, аерылмасын бер үк юллар. Без эш бирдек, эш бер туган, апа сеңел булып туган. Миндә син бар, синдә мин бар, аерылмасын бер үк юллар. Миндә син бар, синдә мин бар, аерылмасын бер үк юллар. Алдагы матур котлау каты үзләренең туй көннәрен 15 еллык бергә гомер кичерүләрен билгеләп үтүче Азамат һәм Миләүшә Корбановларга юлланыр. Матур туй көнегез котлы булсын. 15 ел бит сез бергә янәшә, алга табада бала шатлыклары күреп, сөелеп яшәгез. 19 ноябрь көнне Таллыбүләк авылында яшәүче Корбановлар Азамат белән Миләүшә үзләренең 15 еллык гаилә туйларын үткәреп узды. Бу дөньяда һәрбер нәрсә, һәрбер җан иясе парлы итеп яратылган. Ике ялгызның бер-берсен табуы олы мөгъҗизага тиң шул. Һәм менә ул мөгъҗиза. 2003 елда төз, матур, оста куллы Таллыбүләк авылы егете Азамат һәм озын куе чәчле сылу Вахит кызы Миләүшә Азнакай һөнәри техник училищесында беренче тапкыр очрашып, мәхәббәт учагы кабына. Шактый гына очрашып, укып йөргәч, Азамат белән Миләүшә әти-әниләре ризалыгы белән 2005 елның 19 ноябрендә пар балдаклар киеп олы юлга аяк басалар. Егет ягыннан әти-әниләре белән торып, алар үз йортларына чыгу нияте белән Таллыбүләк авылында нигез сала башлыйлар. 2006 елның 25 июнендә бар дөньяга аваз салып яшь гаиләнең беренче бәхет җимеше безнең йөзек кашыбыз Азалия кызлары туа. Гаилә тагында ямләнә, тормыш дәвам итә. Кулга кул тотынышып, үз көчләре белән яшь парлар ниһаять үз йортларына да күчә. Әти-әниләр ярдәме белән маллар үрчетеп, кош-корт асрап, бакча үстерәләр. Озак та көттерми, 2009 елда Азамат белән Миләүшәнең нәсел дәвамчылары уллары туа. Аңа әтисенә туры китереп, Азат дип исем дә кушалар. 2013 елда кече уллары Булат дөньяга килә. Тормыш дилбегәсенә тотынып, иңне иңгә терәп яшәүләргә инде менә 15 ел вакыт та узган. Безнең кадерле кешеләребез Азамат, Миләүшә, Азалия, Азат, Булат, сезне барыгызны да олы бер гаилә көнегез белән чын күңелебездән котлыйбыз. Беренче очрашу мизгелләрендәге мәхәббәт утлары күңелләрегездән, күзләрегездән бер кайчанда сүрелмәсен иде. Бүгенгегә кадәр аткан тормыш гөлләрегез шаулап торсын иде чәчәктә. Яңгыр түгел, бәхет яусын иде сез узасы юлларга. Тормыш итү диңгез кичү диләр. Диңгезләр тормый дулкынсыз. Тормыш дулкыннарын басар өчен яшәп булмый сөю ялкынсыз. Парлы типсен мәңге йөрәгегез, мәхәббәтегез ике кояшы, кояш кебек түп түгәрәк булсын бәхетегез,
гомер юлдашы. Иң изге теләкләр белән сезне яратып, хөрмәт итеп барлык туганнарыгыз диелде әлеге матур тәбрикләү хатына. Әлбәттә, инде без дә шушындый матур көннәре, туй көннәре белән Азамат һәм Миләүшәне чын күңелебездән тәбрик итәбез. Мәхәббәтле матур тормышта алга табада бер-берегезнең җылы иңен тоеп, балалар куанычында сөенеп, сөелеп кенә яшәүләр язсын. 15 ел гына түгел, әле алда алтын, бриллиант туйларны да бүгенгедәй куанып каршы алыгыз. Миңа иртәләрен туймый калган татлы йокыдай. Сен кирәк миңа караңгыда балкып яныган шәмнең утыдай. Син кирәк миңа бердән-берем, кайнар хисләр белән янарга. Үземне гел якты җир йөзендә иң бәхетле итеп санарга. Син кирәк миңа кайнар шәйдәй, туңып кайтып кергән көнемдә. Син кирәк миңа гүзәл төштә, ишеңгә ашыган минем өнемдә. Син кирәк миңа бердән-берем, кайнар хисләр белән янарга. Үземне гел якты җир йөзендә иң бәхетле итеп санарга. Син кирәк миңа бердән-берем, кайнар хисләр белән янарга. Үземне гел якты җир йөзендә иң бәхетле итеп санарга. Миңа шүләләрдә килеп яуган рәхәт болыттай. Син кирәк миңа җаныкаем, бар дөньядан туйган минутта. Син кирәк миңа бердән-берем, кайнар хисләр белән янарга. Үземне гел якты җир йөзендә иң бәхетле итеп санарга. Син кирәк миңа бердән-берем, кайнар хисләр белән янарга. Үземне гел якты җир йөзендә иң бәхетле итеп санарга. Иң бәхетле итеп санарга. Алдагы матур тәбрикләүебез 55 яшьлек юбилейын каршы алучы Римма апа Латыповага юлланыр. Алда әле озын-озын юллар, үтәсе дә әле үтәсе, шул юлларда якыннарың белән куанышып гомер итәсе. Гомер буе тырышып, иң авыр хезмәттә намуслы хезмәт куеп, бүтән барлыгын биреп, ялгыз канат белән 3 бала тәрбияләп үстереп, бүген инде оныкларының да куанычын күреп, Түбән Сукайыш авылында гомер итүче кадерле кешебез 23 ноябрьдә үзенең 55 яшьлек юбилейын каршы ала. Кадерле кешебез ул Латыпова Римма Әнис кызы. Безнең сөеклебезгә бүген шушы котлавыбыз аша иң изге теләкләребез, олы рәхмәт сүзләребез барып ирешсен. Әниебез, газизебез, туган көнең 55 яшьлек юбилейың белән сине. Гомер юлың әлбәттә синең җиңелләрдән булмаган. Авыл хуҗалыгында сыер саучы булып эшләвеңә дә инде 34 ел. Эшеңдә дә хөрмәтле син, балаларың өчен дә үрнәк.
3 балаңа гомер биреп, инде зурлар булсак та бүген барыбызны да кайгыртып, барыбызга да ярдәм итеп яшисең. Олы кызы Альбина тормыш иптәше Илнар белән Әлмәт шәһәрендә яшәп, 2 ул үстерәләр. Уртанчы кызы Алия медицина училищесында һөнәри белем алып, хәзерге вакытта Әлмәт шәһәрендә шәфкать туташы булып эшли. Төпчек улы Айнур армия сафларында хезмәт итә. Кайтыр вакыты җитеп, инде көннәрне санап торган мизгелләр. Әниебез, кадерлебез, барлык яхшылыкларың өчен дә зур рәхмәт сиңа. Киңәшләрең, изге гамәлләрең, сабырлыгың, ярдәмең белән үрнәк булып, бер дә авырмыйча безнең өчен гел сигенеп, изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен генә күреп, безнең белән бергә күңелле итеп яшәргә Ходай насыйп итсен. Ап-пак карлар яуган матур мизгелләрдә синең барлык уй-хыялларың да чынга ашсын. Бәхетең дә шушы ак кар бөртекләрдәй ап-пак булсын. Шушы сихри мизгелләр йөзләреңдә нур балкытсын иде. Безнең яратуыбызны тоеп, саулык, сәламәтлектә генә яшә. Бүген юлланган тәбрикләүебез, хәтта әйтелми калган теләкләребез дә чынга ашсын иде. Яратабыз сине һәм чын күңелдән котлыйбыз, кадерлебез. Без бәхетле булсын өчен синең җылы, синең наз кирәк. Синдә генә бары, синдә генә барсын сыйдыручы зур йөрәк. Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле, белеп яшә. Безнең өчен җирдә син иң изге һәм бик тә кадерле. Иң изге теләкләр белән сине яратып, барлык балаларың һәм оныкларың диелде әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Рим апа, без дә кушылып шушындай матур теләкләрдә сезгә сәламәтлек, күңел тынычлыгы һәм әлбәттә озын гомер телибез. Юбилейгыз кутлы булсын. Bugün bizde ulu beyram, eniyemin beyrami. Biz balalar kötüp aldık senin tuğan gününe. Yalanma, eniyemi yalanma, yaşını kıyaşıpsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sipsen. Yalanma, eniyemi yalanma, yaşını kıyaşıpsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sipsen. Mınların, kaygıların daralsın. Sinimından sandık aşka bir matur jır yaralsın. Yalanma, eniyemi yalanma, yaşını kıyaşıpsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sipsin. Yalanma, eniyemi yalanma, yaşını kıyaşıpsın. Sağışlarını yapraklar itmesinse. Kuzgatma küngелең yaralarin, yaşligingning tisi bulup boy kitib alarin. Yalanma, eniyemi yalanma, yaşını kıyaşıpsın. Sağışlarını kız geçir, yapraklar itip sipsin. Yalanma, eniyemi yalanma, yaşını kıyaşıpsın. Sağışlarını
Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына якынлашты. Туган көннәрегез, юбилейларыгыз котлы булсын. Сау булыгыз. Безнең бу Хаят магазины ачылуга 9 ел вакыт үтеп китте. 1911 елны 1 сентябрь көнне шушы магазинны ачып җибәргән идек. Безгә инде магазинны ачуда ярдәм иттеләр Җиһангир ва Фәндәри апалар һәм безгә юл күрсәтүчеләр Шакиров Рөстәмнәр. Алар инде әйттеләр безгә хәләл продукцияга өстенлек бирегез дип инде. Һәм без уйлаштык та, чыннан да Азнакайыбызда хәләл продукция сату бик әз. Шушы юл буенча китүгә зарланмыйбыз. Чынлап та безнең Азнакай халкы безнең саткан продукцияны ярата. Безнең кибетебезгә яратып йөриләр. Молодцы. Дөрес итеп обслуживать итәләр. Бик ягымлы. Товарлары әйбәт, свежий була. Красиво килеп тора. Без инде бу магазинга алып киләбез үзебезнең авылда өйдә җитештерелгән продукцияны. Ул безнең сөт өсте, ремчек, катык, менә шушы продукцияларны безнең бик яратып көтеп алалар инде. Бер бузылган әйберләре булмый, гел сораган әйберләрен алып кайталар. Молодцы кызларга рәхмәт, исән сау эшләсеннәр. Хуҗалыгыбызда, малларыбызда бик күп сыерлар асрыйбыз, кушкортлар асрыйбыз. Менә шушы сыерларның сауган сөтләрен инде бик сыйфатлы итеп алып киләбез. Чөнки безнең девизыбыз да сыйфатлы һәм очсыз продукцияны халыкка тәкъдим итү. Без менә шушы девиз буенча эшлибез инде. Көн сайын дисәң дә, 2 көнгә бер шашында кереп, әйбердән алып торабыз. Менә шушы маяк газетасында монда язылып була, пожалуйста, язылыгыз, рәхим итегез. Безнең Хаят кибетендә ул урнашкан Азнакай шәһәренең Пушкин урамы 14-нче адресы буенча оптовый база менә шушы Хаят магазинда альтернатив пункт эшләп килә. Безнең магазинга килеп язылыгыз газетага һәм маякны вакытында сыйфатлы итеп безнең кибеттән алып китегез. Рәхмәт. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор» от и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку.
Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.